Татарстанда ковидтан соклану чаралары күшейтілі. Кинотеатр, театр, зоопарк, циркка барушылар бары тик QR-код буенча гына кертелә. Мәдәни учреждениеләр яңа чараларга ничек әзерләнә, тулырак киләсе сюжетта. Зоопаркта хайваннар җылы читлекләргә күчерелгән. Шуңа күрә шәһәр халкына популяр булган урын зооботаника бакчасына килүчеләрнең төп маршруты ябык бүлмәләр белән чикләнә. Ковидтан прививка сатучылар гына территориягә керә ала. Бу хакта хакимият үзенең рәсми сайтында хәбәр итте. Кинотеатрларда кинофильмнар карау мөмкинлеге дә QR-код булуга бәйле. Наш кинотеатр пропускать будет своих клиентов. Безнең кинотеатр үз клиентларын бары тик QR-код буенча гына шәхесне раслаучы документ күрсәтеп кертә. Кинозал ишеге янында безнең администратор тора. Ул вакцинация турындагы сертификатны да тикшерә. Шәхесне раслаучы документ күрсәтелә. Кинотеатрга килүчеләр саны азайган, әмма кунакларның куркынычсызлыгы мөһимрәк дип саныйлар. Кичке сеансларда килүчеләрне ныклап тикшерәләр. У нас не особо много народу, поэтому я одна справляюсь. Көндез безнең халык күп түгел, шуңа күрә мин бер үзем генә эшли алам. Ә кичен без чикләү кертәбез. Билгеле бер санда гына кешеләрне залга кертеп тикшерәбез. Берәү дә игътибардан читтә калмый. Опера театры администрациясе хәбәр иткәнчә, биредә дә башка мәдәни учреждениеләрдә кебек ковидтан саклану кагыйдәләрен төгәл үтиләр. Шуңа бәйле рәвештә казанлылар буш вакытларын ничек үткәрү турында уйлана. Мы живем рядом с зоопарком. Каждый год мы ходим в зоопарк. Но из-за того, что вводят QR-код, мы ходить больше туда не будем. Скорее всего, буду сидеть дома за просмотром фильмов, сериалов. У меня есть QR-код. Вы будете ходить? Обязательно. Я люблю посещать и так или иначе вот эти вот места. QR-коды, конечно же, я думаю, они во многом решают. Актив ял итәргә яратучыларга да вакцинация турында сертификатны күрсәтергә кирәк була. Чөнки рәсми спорт чараларын яңа кагыйдәләр буенча үткәрәләр. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.